Кремльдә 54 кеше, 38-е ир-ат, 16-сы хатын-кыз, алар Россия һәм Татарстанның иң дәрәҗәле бүләкләренә лаек булучылар тәбрикләү тантанасы Бөек Ватан сугышы ветераннарын хөрмәтләүдән башланды. В связи с приближающимся Днем Победы мы выражаем слова благодарности всех тем, кто внес свой вклад в великую победу. Аплодисментами поприветствуем. Малов Александр Михайлович. Берлинга һөҗүмдә катнашкан Рейхстаг улының тире шаһит Александр Малов беренчеләрдән булып президентның кулын кысты. ТАССРның 100 еллыгы медален бүген 2 ветеранга тапшырдылар. Йөзне ваклаган Миңнеханиф Низамов әле дә сафта. Балаларга патриотик дәресләр бирә. Алар хәрби бәрелешләрне бүгенгедәй хәтерли. Наш полк, например. Безнең полк 24 апрельдән Берлинда көрәшә башлый, чөнки башта көнбатыштагы союздашларның гаскәрләрен дошманнардан якладык. 9 май буенча Sizde котлап, бетегезгә исәнлек теләп. Җиңү бәйрәм алдыннан яз һәм хезмәт көне, аннан далда 28 апрель ашыгыч ярдәм хезмәтендә эшләүчеләр көнен билгеләп үтәчәкбез. Ковид белән көрәштә көн-төн эшләүче табибларга Рөстәм Миңнеханов Россия президентының мактаулы грамоталарын тапшырды. Мин бик шат, минем өчен бик зур дәрәҗә. Мин бик шат. Сүзгә кыска эшкә оста табиблар, төзүчеләр, социаль хезмәткәрләр, киләчәк буынны тәрбияләүчеләр, кеше гомерен коткару өчен медале белән бүген КАМАЗ җәмгыяте хезмәткәре Андрей Пивневны бүләкләделәр. Ул эшкә барганда Мәскәү метросында рельсларга егылган хатын-кызны коткара. Үзенең балтыр сөяген сындырып операция кичерсә дә, моны зур геройлык дип санамый. Я уверяю вас, что на моем месте, если были бы... Шандырып әйтә алам, минем урында һәрберсе шулай итәр иде. Шулай да мин бик рәхмәтлемен мине шулай зырлауларына. Кайда гына хезмәт исәгез дә сез йөкләнгән эшкә намуслы һәм иҗади карашыгыз белән аерылып торасыз. Тәбрикләнүчеләр арасында бүген сәнгать әһелләре күп дуслык ордены белән Камал театрының танылган артисткасы Наиля Гараева бүләкләнде. Җырчы Резидә Шәрәфиева фидакарь хезмәте өчен медален алды. Җырчы Бәширә Насырова Татарстанның халык артисты исеменә лаек булды. Бүген минем өчен бик дулкынлана торган, бик мәгънәле, бик истә кала торган көн. Театрга, аның миңа безгә карата мөнәсәбәте шундый җылы. Бүген инде мин барсына да бик зур рәхмәтлемен. Бик зур үтәргәч, бик зур стимул дип әйтәсем килә. Алдагы киләчәк иҗат юлында яңа проектлар өстендә эшләргә. Иртәгедән алар кабат эшкә чыга. Зур планнар булганда һәм хезмәтеңне шулай югары бәяләгәндә тагын да илһамланыбрак эшлисең ди бүләкләнүчеләр. Айгөл Бәдрезинова, Марат Зайдуллин, Яңа Гасыр каналы. Көтелмәгән кунак көттереп кенә интернет челтәрләренә дә килеп җитте. Хәзер бу фильмның барлык серияларын ТНВ.ру сайтында карап була.